Һорау. Кредитка алган акса хәләлме яки хараммы? Мәсәлән, фатир, машина алырга, хажга һәм башка дип һорагандар. Беренчедән, кардәшләр, моны кредит дигән үзенең бәдәле альтернативаһы ислам фикһендә бар. Без бунда аңлаткайнык ул. Тәкъсит менән һату, рассрочка, тәкъсит менән һату дигән нәмә бар. Хәләл кредит дигәк тә була инде. Ләкин Рәсәйдә бундай нәмәнең булуы ишетелмәде бер касында. Буны эшләп була. Әйтәйек, берәй мусламандар йыйылалар, шул ниндидер оешма асып, мына без мусламандарга ярдәм өчен теге я бул гамәлият, операциялар асабыз. Ана шул тәкъсит менән рассрочкага нимәләр һатып алып була, яки ниндидер мусламанга ярдәмгә акса биреп тору, бурыска, ивет. Бундай оешмалар була ала. Ләкин мына Рәсәйдәге кредит оешмалары, банктар шул исәптән бер ниндәй дә хәләл кредит бирмәй. Бул мәгълүм булһын.